Тапшырынның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Шәхмәметова Галия Равиловнага юллыйбыз. Бүген 12 июль көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәрит Абидуллович, уллары Шамил һәм Ринат, киленнәре Аня һәм Руфия, оныклары Лилия, Марат һәм Тимур, кодагысы Кадрия Садыковна, кодачалары Дамир, Лилия һәм Алсу котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 60 ел элек Мордовия Республикасының Акчеево авылында якты дөньяга аваз салган. Үзенең гомер юлында яраткан тормыш иптәше Газизәткәебезне очратып, күрше Лабановка авылына кияүгә чыга. Яшь гаилә Тольятти шәһәренә күчеп китеп, бүгенге көнгә кадәр шушында гомер сөрәләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике батыр улларын чын кеше итеп тәрбияләп үстерделәр. Туган якларыннан еракта яшәсәләр дә, бер кайчанда кендек каны тамган туфрагын онытмыйлар. Һәр җәй Лабановкага кайтып, оныкларын үстерешергә ярдәм итәләр. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа. Гомерлеккә ярым булдым, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек, әйтерсең лә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сөекле әниебез, без дә үз чиратыбыздан сиңа Алладан озын, саулыклы гомер сорыйбыз. Синең елмайган йөзең безне шатландыра, яңадан яңа казанышларга этәрә. Әтиебез белән икәү бергә матур пар булып, алда да күркәм гомер кичерегез. Белегез, без сезнең белән горурланабыз һәм һәр эштә бары сездән үрнәк алып яшибез. Әниебезнең назлы кочагына мин сыенам аны яратып. Бүген туган көннәрендә әле кайгыларын куйым таратып. Елмайынкәй, сиңа бик килешә елмаюлы йөзле булырга. Насыйп итсен гомер көзләреңдә безнең шатлыкларга тулырга. Рәхмәт, әни, барысы өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көннәрең, тыныч узсын, имин генә булсын алда синең көткән төннәрең. Хөрмәтле Галия Равиловна, якыннарыгызның теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Алга таба сезгә дип җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Тормышта гомер безнең башы, тормышында юлдаш булсын зур кояшның балкышы. Бүген синең туган көнең, уйна әле асыл зат җырла күн. 100 яшеңдә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Бүген синең туган көнең, уйна әле асыл зат җырла күл. 100 яшеңдә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Акты сулар, үтте еллар, еллар гомер көзгесе. Бүгенгедәй матур булу, дөрес яшәү билгесе. Бүген синең туган көнең, уйна әле асыл зат җырла күл. 100 яшеңдә исләреңә төшәрлек булсын шул көн. Күктә кояш, җирдә сине бар,
merhametli izigi can. Yaşigeli birige tal tamirları sıman. Bugün senin tuğan günün, uyna eli vasıl zat jırla kül. 100 yaşında islerine düşerlik bolsun şul gün. Bugün senin tuğan günün, uyna eli vasıl zat jırla kül. 100 yaşında islerine düşerlik bolsun şul gün. 100 yaşında islerine düşerlik bolsun şul gün. Düşerlik bolsun şul gün.